Башкортостандың һөт фермалары ел башынан 600 мең тоннан ашу һөт итештергән, шәкәр итештерү 50 мең тоннага еткән. Яйдың эфе һәм коры килүе күп югалтуларга килтерһә лә, авыл эшчәннәренең фидакар хезмәте уңышты, югары кимәлдә алырга булышлык итте. Һаумыгыз. Эфирда интервью тапшыруы студияла Гөлсемә Иштанова. Программабызның кунагы Башкортостандың авыл хуҗалыгы министры урынбасары Ирек Сураков. Һаумыгыз, Ирек Искәндәрович. Һаумыгыз. Ирек Искәндәрович, шулай итеп, әлегә ел йомгактарын барлау иртәрәк булһа ла, ниндидер йомгактар яһайһығыздыр, хандар, цифрлар яҙаһығыздыр. Ел нисек килде? Сынап танык катмарлы башланып киткәйне. Быелгы ел безнең авыл хуҗалыгы эшчәннәре өчен бик катмарлы булды. Әйтәйек, менә булмагандай, аны күргән югына менә ошондай корылык булды бит инде, үзегез күреп торагыз. 54 районда безнең шундай корылык булып, шуннан хуҗалыктарның үсентеләрдә үстерү буенча күп кенә катмарлылар килеп чыкты инде. Әйтәйек, менә безнең хуҗалыктар 3 миллиардтан артыграк ущерб булһа ла, бүгенге көндә без әйтәйек уңыш йыйып алдык, бөтен яландагы уңыштарны йыйып алдык, мал азыгы әзерләндек. Уңыштар элеккечә түгел инде, былтыргы һымак түгел. Әйтәйек, менә бөртекле культураларда без 2 тапкыр кәмерәк алдык инде, 2 миллионда 154 мең тонна. Шуннан соң башка культураларда да йыйып алдык, кумбагыш, шәкәр сөгелдере. Шуга ел катмарлы булһа ла, без үзебезнең хуҗалыктарны мал азыгы белән, кәрәк иген белән тәэмин итә алдык. Көзгөһен кышкылыкка сәсеп калдырган басулар нисек? Быел безнең көзгөлеккә ямгыр ныклап яуманы бит инде. Менә август айында әйтәйек, 9% елдагы нормадан ямгыр яуды. 9% кына барлыгы. Ер коры булды, шуга хуҗалыктар ужым культураларын сәстеләр. Безнең 300 мең гектарга якын сәстек, планы безнең 500 мең гектардан артыграк сәсергә. Мондай күренеш безнең генә республикалар түгел, ул тирә-яктагы регионнарда. Оренбур өлкәһендә миллион гектардан яртыһын гына сәсе алдылар. Шуга шундай кызганыч хәл дип әйтәйек. Шуннан соң сәселгән ужым культураларының да яртыһы бик насар хәлдә бүгенге көндә. Без төшенкелеккә бирелмәйбез. Компенсацияларга килгәндә. Компенсациялар әйтәйек, безнең мал азыгы әзерләү буенча без берничә районга компенсация бирдек. Ул безнең менә Урал аръягы райондары бит инде бик нык кына шундай көсөргәнешле хәл булды. Аларга 75 миллион сум компенсация бирелде. Бу мал азыгы әзерләүгә райондар аша авыл хуҗалыгы эшчәннәренә, шулай үзләренең личный подсобный хозяйстволарга дип әйтәйек, шуларга ла биреләсәк. Шуннан соң безнең Буның өчен нимә эшләргә кирәк? Моның өчен районнарда әлеге көндә документлар йыелды, документларда райондар карайдыр һәм мал азыгы әзерләгән хуҗалыктарга кемдер хатып алган, шуларга компенсация бирәләр. Ниндидер документтар йыю менән инде тимәк районда администрациялар танышырга мөмкин һәм бу яһәттән эш алып баралар. Акса туры район хакимиятләренә бирелде. Корылыкка килгәндә тагы бер тапкыр Россия президенты менән тура бәйләнештә лә был тема күтәрелде һәм мелиорация проблемаһы күтәреп сыккайны безнең фермерлар. Бына бу яһәттән ниндидер үзгәрешләр, ниндидер программалар бармы? Безнең мелиорация буенча бит инде программа бар инде, без менә актив кына катнаша башлаган идек. Шуннан соң безнең быелгы елдан 2022 елга инде яңа программа индерелә. Бу программа буенча мелиоратив системалар төзегән һәм башка юнәлештәр, анда берничә юнәлеш, әйтәйек, шулай ук ергә извест индергән юнәлештә бар, шулай ук кадастр эшләре алып барылган, агас утырткан, шуннан соң буш яткан җирләрдә файдага эшкә индергән юнәлештә бар. Буларга инде әлеге көндә Россиянең авыл хуҗалыгы министрлыгының приказы буенча 50%-ка тиклем субсидия бирелә. Шул ук вакытта әйтәйек, бу субсидияны алыр өчен Россия авыл хуҗалыгы министрлыгында конкурста катнашырга кирәк. Менә безнең республика буенча мелиоратив системалар буенча 6 хуҗалык әзерләне, миллиард 200 миллион сумга тиклем бу турыш итә. Шуга конкурста катнашалар. Әгәр дә инде быелгы елда бу конкурста еңеп чыкмаһа, икенче елга ла конкурста катнашып, шул хуҗалык алырга мөмкинчелек бар. Бу бик зур ярдәм.
Безгә яңа юнәлеш әйтәйек, мына кадастр эшләре буенча ла, был кадастр эшләре буенча инде акса конкурста катнашып, акса бирелә муниципаль образованиеларга. Бына тап корылыктан этләнгән райондар, улар катнашамы бу конкурста? Катнаша, ул безнең республикала бик яхшы юнәлеш. Мына әйтәйек, хужалыктар бер-беренә карап тырыша башлыйлар. Мына безнең Әбиел районында Юлдыбаев фермер хужалыгы бар иде. Беренче булып бәләкәй генә майданда ху ипкестер эшләп күрһәткәнне 2 ел элек. Бүген көндә Әбиел районында 3 фермер ошо юнәлештә эш алып бара. Шулай ук безнең зур проекттар бар. Бу Хайбулла, Баймак, Әбиел. Елда корылыктан этләнгән райондар улар шулай бит. Алар катнашасак, был юнәлеш безнең өчен, безнең хужалыктар өчен бик яхшы юнәлеш дип уйлыйм. Ысынлап та хәзер авыл хуҗалыгы бына шундай зур ниндидер техник мөмкинлекләр, гомумән ханлы дәвердә яшәйбез бит инде. Техника яңартыла, бына бу яһәттән республикала ниндидер конкурсларда катнашу, субсидиялар алу, белмәм, тагы ниндидер программалар бар безнең фермерларга уңайлы булган өчен. Безнең программалар күп. Дөресен әйткәндә, был программаларды бөтен фермерлар үзләре белә алар турында. Белә, шул ук вакытта әйтеп үтерим инде, безнең һәрбер районда бар информацион консультацион центрдар. Алар ярдәм итә. Шулай ук безнең бит инде хәзер интернет заманы, башка юнәлештәрдә безнең әйтәйек авыл хуҗалыгы министрлыгының сайтында һәр вакыт нинди яңа юнәлеш буенча субсидия, гранттар бирелә, шулар күренеп тора. Шулай ук безнең фермерлар туры безгә кәңәшкә сыгып, звонитәләр, торашалар. Шуга был юнәлештә алар беләләр. Яңа юнәлештәрдән әйтеп үтерим инде, менә фермерлар буенча безнең әгәр дә быел 600 миллиондан артыграк грант бирелһә, менә 2нче елга 800 миллионга тиклем җиткереләсәк. Безнең ул гранттарның да юнәлештәре үзгәрә башлана. Әйтәйек, менә бөтен районнарда нык актив катнашалар кешеләр. Был агростартап программаһы. Агростартап программасы башлап ибәрәселәр. Башлап ибәрәләр. Алар үзләренең ихатаһында, йортында мал тотып, яшелсә үстереп, бакса үстереп үстергәндәр. Алар зурайга килһә инде, шул программага катнашалар. 3 миллиондан 5 миллионга тиклем алалар бит инде. Был программа буенча 2нче елга безгә Россия күләменнән дә аксаны тагын да күбрәк бирәләр. Шулай ук әйтеп үтерим инде, Россиядә булмаган программа, мына безнең доход китергән программа тибез бит инде, доходогенерирующий проект тибез бит инде. Ул программа 2нче елга тагын республика күләменнән акса биреләсәк. Безнең кооперативтар үсеш ала, мына күп кенә региондар һораша, ничек ул кооперативларга кешеләрне ялеп итәһегез дип. Ничек ысынлап та? Бу нинди тарихи хәтерме? Әйтәйек, монда инде зур рәхмәт әйткә килә шулай район администрацияларына, информацион консультацион центрларга, чөнки әгәр дә аңлатма алып барһалар, дөрес алып барып, ниндәй файдалы була икәнен күрһәтһәләр, моны ошонда инде ниндәйдер результат була. Әйтәйек, моны күп кенә райондар был кооперативларны сафка индереп, кооперативларның бүгенге көндә уңышлы зур. Беренче елда доход китергән проекттар буенча кооперативларның уңышы, әйтәйек, әгәр дә берничә 100 миллион гына булса, менә быелгы әле 11 ай буенча, 11 айның яртыһы гына бит инде миллиард ярым сум аларның табышы бар. Алар төрле яклап үстерәләр. Менә бездә ул еләк тә үстерәләр, ит тә эшкәртәләр, бәшмәк тә үстерәләр, кооперативлар һөт җыю буенча бит инде, ит эшкәртү буенча, шуга төрле юнәлеш бүгенге көндә республикала бар. Гомумән безнең халык һәр вакыт күмәкләгән яу кайтарган дигән әйтемгә таяна һәм фермерларда бына ошо күмәклектең, бергәлектең, бердәмлектең көс икәнен аңлайдар димәк. Аңлайдар, шул ук вакытта әйтергә инде, авыл ерендә кешегә ниндидер эш кирәк, ул табыш китерә, әгәр дә хөкүмәт ярдәм итә икән, моны кулланырга кирәк дип уйлыйм. Бына һүз башында әйтеп киткәнек, республика баҫыуҙарынан 50 000 тонна шәкәр йыйып алынған, шәкәр етештәрелгән дип. Был әлбиттә бик зурхан түгел. Быйылғы ел өсөн шулай да ҡәнәғәтләндерерлек. Республика баҫыуҙарында шәкәр сөгөлдөр майҙандары арттарыла, шәкәр заводтар ябыла. Ҡеүәт етерлекме? Ҡеүәт етерлек, сөнки беҙҙең республикала мына 2 завод бар бит инде. Был беҙҙең Чишмәдә урынлашҡан һәм Раевкала. Был заводтар бүгенге көндә зур ғына
инвестициялар индереп модернизация эшләнеләр. Әгәр дә әйтәйек, элек алар 3,5 тонна тәүлегенә сөгелдерде эшкәртәләр иде. Хәзерге көндә аларның көсләре итте инде 5,000 тоннага тиклем җиткерергә. Шуга 2 тапкырга тиклем артты бит инде дип әйтергә була. Куәт итә. Бына һөткә килгәндә 600,000 тонна һәм бына һөтте күпләп итештерәбез, әмма һөт заводтары ябыла. Без инсектордагы сеймал әзерләү сөтебеккә әйләнмәйбезме? Юк, безнең күп кенә проектлар бар. Әйтәйек, менә безнең Авыргада районында урожай хужалыгында 5,000 һыер тора торган зур комплекс төзелә. Ул республикала беренчедән була. Шулай әйтәйек, бит инде менә ситтән инвесторлар безнең килделәр, Эконива, ул зур гына комплекс. Шуга әлеге көндә малчылыкта үзгәрешләр бара. Яңа технологиялар индерелә. Шулай малдың әйтәйек, элек әгәр дә бер һыердан 3,5 ел әйләнәһенә һөт һавып алынган булһа, бүген көндә яхшы токымлы һыердар, аларның куәте лә зур, әйтәйек, 7-9 мең литрга тиклем һөт һавыла. Шуга безнең эшкәртеләме иң мөһиме бу һөт? Үзебездә эшкәртеләме? Үзебездә эшкәртелә. Үзебездән тыш әлеге әйтәйек, безнең бит инде хәзерге көндә менә Первый вкус дигән һөт эшкәртү заводы ул Магнитогорскида бар, әйтәйек, Әбиәл шулай ук вакытта шунда Кызылбаш хужалыгы һөтте шунда тапшыра инде. Әйтәйек, безнең ул малчылыкта яңа технологиялар дип әйтеп үттем бит инде. Менә касан уйлаганбыз без роботтар була икәнен. Бүген көндә республикала 2 хужалыкта роботтар эшләй. Ул бит инде менә роботтар эшләгән фермала тада һыердардан икенче төрле һөт бирүләре. Шуга яңа технологиялар бар буласак. Әйтеп үтер инде инде менә мал азыгы дип әйттек бит инде. Малчылыкка безнең Россия күләменнән дә яхшы гына федераль ярдәм бара. Менә 600 миллионга якын әлеге көндә бүтән республика хужалыкларына мал азыгына акча юнәтеләсәк. Шуга күп кенә хужалыклар бүген көндә хатып алалар инде мал азыгы. Һәм куркмайса кышка инергә мөмкин дип әйтергә мөмкин. Ие. Зур рәхмәт сезгә әңгәмәгез өчен. Зур рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, безнең студияда Башкортстан авыл хуҗалыгы министры урынбасары Ирек Сураков булды. Авыл хуҗалыгы үсеше турында һөйләштек. Игътибарыгызга зур рәхмәт.